Исәнмесез турдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова. Ел ахырына кадәр Татарстанда 16 яңа балалар бакчасы төзеләчәк, 13 демография илкүләм эшесе торак федераль проекты буенча. Күбесе башкаланың яңа торак комплексларында һәм шәһәр яны бистәләрендә. Бу Константиновка, Салават күпере, Весна, Лето микрорайоннарында. Монда хәзер төзелеш бик тиз бара. Шуңа күрә урын җитми. Бакчалар Ярчаллы һәм Әлмәттә дә төзелә. Бүген объектларның әзерлеген тикшерделәр. Төзелеш материалларына бәяләрнең артуы эш барышына йогынты ясамаячакмы? Барлык объектларда вакытында тапшырылырмы? Шулпан Касыймова белеп кайтты. Татарстан төзелеш архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министры Марат Айзатуллин Петр Полошкин урамында төзелүче балалар бакчасының торышы белән таныша, нинди проблемалар барлыгы белән кызыксына. Бүген ул башкалада төзелүче барлык социаль объектларны карады. Здесь ясельная группа, ведутся покрасочные работы. Әлеге балалар бакчасын октябрь айында төзи башлаганнар. 220 урынга исәпләнгән. 6 ясле, 6 зурлар төркемнәре булачак. Биредә сак оешмасына зур игътибар бирелә. Тышкы ишектән махсус ачкыч белән ачып кирсәләр, эштә сакчы утырачак. Эштә дә, тышта да видео күзәтү җайланмалары урнаштырыла. Сейчас уже идет стадия завершения. Төзелеш эшләре 80%-ка башкарылды. Хәзер бинаның эшен моторлау, бизәү һәм территорияны төзекләндерү белән шөгыльләнәбез. Күргәнебезчә, урамда да эш кайный, эшчеләр хәзер балалар бакчасының тирә-ягын төзекләндерү белән мәшгуль. Тиздән биредә асфальт җәеләчәк, балалар мәйданчыклары барлыкка киләчәк. Әлеге эшләрне ай ахырына тәмамларга уйлыйлар. Айнур Фәттахов балалар бакчасының төзелеш барышын карарга килгән. Ул быел монда малайын бирергә тели. Инде чиратлары да җиткән. Принимает 2 лет, поэтому сюда и решили, близко к дому. 10 ел эчендә Татарстанда 267 балалар бакчасы төзелгән. Бу 43 меңгә якын урын дигән сүз. Быел 3 меңнән артык сабый яңа бакчага барачак. Ел ахырына кадәр демография илкүләм һәм торак федераль проекты буенча 16 социаль объект кулланышка тапшырылырга тиеш. Моның өчен 4 миллиард сумнан артык акча бүленгән. Төзелеш материалларының кыйммәтләнүе эш барышына комачауламаска тиеш, ди министр. Контракты у нас были заключены заранее. Контракт алдан төзелде һәм анда барлык шартларда төгәл язылды. Шуңа материалларны алдан алып куйдык, киләчәктә финанслауны арттыру турында сөйләшәчәкбез. Әлегә бу сорау актуаль булып кала. Барлык балалар бакчаларында ел ахырына кадәр әзер итәргә шандыралар. Тиздән төзелештә яңа технология кулланыла башлый. Ул объектны проектлаудан алып, төзеп кулланышка тапшырганчы HD форматында күзәтеп барырга мөмкинлек бирәчәк. Шулпан Касыймова, Алмаз Ядзинов, Яңа Гасыр каналы. Лаиш районындагы археерия күләнигә пычранган экологлар анализларының беренче нәтиҗәсен игълан итте. Белгечләр күлдә пычратучы матдәләр барлыгын ачыклаган. Фенол тиешле нормадан күбрәк. Бу сулык тирәсендә машина юучылар арту белән бәйле булырга мөмкин, яисә кемдер күлгә муенчасыннан тырба чыгаргандыр дигән шиктә бар. Өстәвенә күл чәчәк ата башлаган. Бу сезонлы күренеш июльдән августка кадәр дәвам итә. Быел майда җылы булгач иртәрәк башланган. Анализлар әле өлешчә генә әзер. Хәзер экологларга бу тирәдән ерак түгел нинди предприятие бар һәм аның юынтык сулары күлгә акмыймы, шуны ачыкларга кирәк. Сарман районы Мыртыш баш халкы бу җәйдә тынычлыгын җыйган. Алар авылына кызыл балчык ташыганнар, хәтта зур тауда игәннәр. Хәзер бөтен яшелчә өй тузан ичендә дип зарлана халык. Бу Сарман юлы төзелешеннән артып калган балчык аны. Район җитәкчеләре әрәм итмичә юл салуда кулланырга уйлаган. Авыл эчендә барлыкка килгән тау ни дәрәҗәдә законлы? Филүзә Хәмидуллина ачыклык кертте. Менә кызыл балчык тауы Каршыда безнең үй, бүтән пычрагы, тузаны өйгә керә. Рәйхан Рәхмәтуллина авыл читендә яши. КАМАЗ машиналары белән балчык ташыганнарын күзәтеп тордым ди. 3 көн элек йортыннан 50 метр ераклыкта гына шул балчыктан тау ияләр. Бу төзелеш материалларының вакытлыча саклау урыны булачак дип аңлата авыл башлыгы. Безнең урамаша 7 майда ташый башладылар кызыл балчык белән таш. 3-4 километрда монда объездной юл төзиләр. Шул юлның барлык балчыгын ташын безнең авыл аша ташыйлар, инде юлга да салалар. Төзүчеләр төнлә дә эшлиләр ди авыл халкы. КАМАЗ тавышыннан өлкәннәр йоклый алмый интегә икән. Айдан артык хәзер 2нче айга китте, яңгыр тамчы да юк. Менә шундый тузан туздырып 2 якка колонна машина менә күз алдына китерегез. Аның тавышы, аның чыккан газлар, җимеш агачлары, куаклар, тузан ичендә. Бу кызыл балчыкны авыл урамнары һәм елга буена да ташыганнар. Һава юк монда, суларга һава юк. Әнә 2 су буе арасында ям-яшел ширә маллар бәйлиләр. Онда хәзер кызыл балчык тутырдылар. Хәзер менә 2 метрга күтәрделәр, биек
Бала-чага җыгылып чөргә может, бик мөһим күрәсен ди ташлар. Тузан һәм тавыш вакытлы чагына дип аңлаттылар башкарма комитетта. Сарман юлын ясаганда чыккан балчыкны әрәм итмичә, башка төзелеш эшләрендә кулланырга уйлаганнар. Проект нигезендә шушы юлның планировкасы вакытында артык калган грунт, аларны инде без үзебезнең максатларда файдаланыр өчен шушылай итеп җыеп калдырабыз. Киләчәктә шушы авылларда юллар төзегәндә кирәк булачак материал. Балчыкны вакытлыча саклау урынын да авыл эчендә генә булдырганнар. Ераккара урнаштырырга авылның чите бу, чөнки авыл границасы эчендә куйдык без аны. Анда 100 метр тирәгә китсәң, ансы безнең җир түгел уже. Мин башка кеше җиренә куя алмыйм. Төзелеш материалларын саклар өчен махсус участок булдырмыйча авыл читенә кую ни дәрәҗәдә законлы? Халык хәзер Роспотребнадзорның Татарстандагы идарәсенә, аннан прокуратурага мөрәҗәгать итәргә уйлый. Роспотребнадзор оешмасы белән без инде элемтәгә чыктык. Әгәр авыл халкыннан шикаят була икән, алар урынга барып, бу хәлне контрольгә алырга әзер. Сарман районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда коронавирустан тагын 2 кеше үлгән. Бу 52 яшьлек ир-ат һәм 81 яшьлек хатын-кыз. Республикада тагын 28 кешегә ковид диагнозы куелган. Бер кеше вирусны чит илдә иярткән, 27 кеше авыручылар белән аралашып йоктырган. 14 кеше хастаханәдә. Россия буенча соңгы тәүлектә 10 меңнән артык очрак теркәлгән. Коронавирустан республикада вакцинаны 408 меңнән артык кеше ясаткан. 290 мең татарстанлы икенче дозасын да алды дип хәбәр итә оператив штаб. Россия белән ислам дөньясының үзара якынаюы нәтиҗәле хезмәттәшлеккә юл ача. Бүген Россия ислам дөньясы стратегик күзаллау төркеме утырышында аның рәисе Рөстәм Миңнеханов шулай дип белдерде. Очрашу Мәскәүдә ислам дәүләтләре вәкилләре катнашында уза. Татарстан президенты билгеләп үткәнчә, Россия ислам дөньясы төркеме белән узган ел дистәләгән зур чара уздырылган. Алар динара татулыкны ныгытуга, рухи һәм гаилә кыйммәтләрен яклауга, үзара тәҗрибә алмашуга юнәлтелгән иде. Моннан тыш Татарстан һәм башка мөселман илләре ЮНЕСКОның халыкара ислам сәнгате көнендә катнашты. Пандемия сәбәпле күп чаралар онлайн форматта үткәрелде. Ул быел исә бар кешене 28-30 июль көннәрендә Казанда үткәреләчәк икътисади саммитка чакырды. Киләсе елда Идел буе булгарында ислам динен кабул итүгә 1100 ел тулуны да зурлап билгеләп үтәчәкбез. Саха Республикасында татарлар ничек яши, алар туган телне, гореф-гадәтләрне ничек саклый, Татарстанның үз милләттәшләре белән элемтәдә туру үрнәген Саха халкы ничек куллана ала. Бу хакта бүген Бөтендөнья татар конгрессында сөйләштеләр. Анда Якутиянең татар иҗтимагый үзәге вәкилләре катнашты. Алар һәр вакыт Татарстан тәҗрибәсенә таянуларын белдерә. Бүгеннән Саха Республикасының Татарстанда үз вәкиле булачак, аңа нинди вазифалар йөкләнә? Бу хакта безнең алдагы репортаж. Татарстан Республикасы Президент Рөстәм Миңнеханов тарафыннан да кабул итү мәҗлесе булды. Бөтендөнья татар конгрессы башкарма комитеты җитәкчесе бүген кунакларны татарча сәламләде. Якутиядә хәзер 11 меңгә якын милләттәшебез яши. Аларның туган як дип аталучы иҗтимагый оешмасы 1990 елдан бирле эшләп килә. Татарча сөйләшәбез, сабантуйларны барабыз. Татарлар оешмасы җитәкчесе Игорь Хәлиловның әтиянисе Татарстанның Балык бистәсе районыннан тормыш җиләре аларны Якутиягә алып китә. Татар телен әбисе өйрәткән. Якутиядә яшәүче милләттәшләребез белән туган телне саклауда зур эш алып баралар. Бездә хәзер бар офис, без анда татарча чай эчәбез, әбиләр белән, бабайлар белән. Алар безгә әйтәләр, ничек аларны тормыш. Татар телен өйрәнергә теләүчеләр өчен курслар да ачылган. Анда теләгән һәркем йөри алады җитәкчеләр. Бөтендөнья татар конгрессы Мәгариф министрлыгы тарафыннан телне өйрәтү өчен укыту программасы дәреслекләрдә җибәрелә. Без Татарстанның ярдәмен тоеп яшибез диләр. Вы нас не забываете, и это чувствуется. Флорида Бахавиева ире белән Якутиядә 33 ел яшәгән. Аларны анда яшь белгеч буларак җибәрәләр. Татарлар белән бик дустырдык диләр. Татарлар җыелып, шулай вакытны үткәрә идек. Безнең бәйрәмнәрне үткәрә идек. Безнең национальный ризыкларны пешереп акилә идек. Ике республика җитәкчелеге аралашу нәтиҗәсендә Якутиядә федераль сабантуен үткәрү теләге барлыгы ачыкланган. Әлегә көне билгеләнмәгән. Подняли вопрос о том, чтобы провести федеральный сабантуй в Якутии. Было поддержано. Саха Якутиянең Татарстандагы вәкиле татар егете сайлану ике республика арасындагы хезмәттәшлекне тагын да ныгытачак диләр. Бүген Рамил Закировны татар халкы алдындагы казанышлары өчен медале белән бүләкләделәр. Татар конгрессының медален тапшырырга Башка кунакларга да ТАССРның 100 еллыгы уңайнан чыгарылган китаплар һәм татарларның стратегиясе бүләк ителде.
ТНВ Планета, Шаян ТВ, ана теле һәм Татарстан тудырган шартлар, мөмкинчелекләрнең кулланулары турында һәм бу эшнең кирәк икәнлеген һәм алга таба да аның нәтиҗәсе бар икәнлеген алар инде дәлилләп исбатлап күрсәтте. Увидели очень много. Бүген үзебез өчен бик күп тәҗрибә топладык. Алга таба да хезмәттәшлекне дәвам итәргә телибез. Конгресс эше дә дөрес итеп оештырылган. Без бу алымны чит җирләрдә яшәүче милләттәшләребез белән элемтәләрне ныгыту өчен кулланырбыз әле. Киләсе елга Якутия үзенең 100 еллыгын билгеләп үтәчәк. Бу мөһим чара уңаеннан кунаклар үзләрендә Татарстан көннәрен үткәрү тәкъдиме белән чыктылар. Гүзәл Алимова, Шолпан Касымова, Гадел Мендубаев, Яңа Гасыр каналы. Бүген Татарстанда узучы Якутия көннәре кысаларында әлеге төбәк башлыгы Айсен Николаев безнең каналга интервью бирде. Ул ике республикада элемтәне ныгыту өчен зур эш башкарылуын билгеләп үтә. Шулар арасында иң әһәмиятлесе Татарстан һәм Саха арасында уртак хезмәттәшлек турында килешү имзалау. Аның нигезендә төбәкләр икътисад, мәдәният һәм социаль тармакта элемтәләрне ныгытырга уйлый. Саха Якутиядә яшәүче татарлар республика үсешенә зур өлеш кертә ди төбәк башлыгы Айсен Николаев. Татарская диаспора всегда занимала большую роль. Сейчас Бездә 10 меңнән артык татар яши. Татар диаспорасы республика тормышында зур роль уйный. Төрле тармакларда актив эшлиләр, икътисад өлкәсендә көч куялар, социаль мәдәниятта татарлар һәрчак алдынгылар рәтендә. Аларның туган як дип исемләнгән оешмалары бар. Милли бәйрәмнәр оештыруда да активлар. Без аларга бик рәхмәтле. Татарларга безнең төбәктә телне, гореф-гадәтне саклау өчен мөмкинлекләр бар. Бүген Яңа Гасыр телерадиокомпаниясе белән Саха милли телекомпаниясе үзара хезмәттәшлек хакында килешү төзеде. Документны җитәкчеләр Илшат Аминов белән Олег Марков имзаладылар. Ул тәҗрибә уртаклашу, кадрлар алмашу, туган телне саклау мәсьәләләрендә бергәләп эшләүне күздә тота. Бүгенге көндә Саха телекомпаниясе 3 телеканалны берләштерә. Шуларның берсендә тапшырулар бар тик Саха телендә алып барыла. Икенчесе рус телендә. 3нче телеканалда күңел ачу һәм спорт тапшырулары чыга. Моннан тыш якут телендә радио эшли. Кунаклар ТНВ эшчәнлеге белән танышты. Аларны татар телендә контент әзерләү үзенчәлекләре, каналның туган телдәге проектлары аеруча кызыксындыра. Бергә менә булышып, кулга-кул эшләсәк, безгә җайлар булыр, федераль органнарда да үзенең таләпләрне куярга, бөтен проблемаларны бергә чишәргә, менә без инде сөйләштек, безнең кешеләр аралаша башлаячак, журналистлар өйрәнә башлаячак, ничек эшләргә, ничек үз телеңне үстерергә һәм үз телеңне популярлаштырырга менә һәр республикада. не будет одного телеканала, будет... Илдә бер генә милли телеканал эшен туктатса да, милли телевидение үз йөзен югалтачак. Шуңа күрә бергә эшләргә кирәк. Татарстандагы хезмәттәшебез Илшат Әминов без җир йөзендә бер генә татар калса да, аның өчен эшләргә тиеш диде. Ә без нәкъ шул рәвешле Саха кешесе өчен мәгълүмат җиткерергә бурычлы. Соңгы 5 елда халыктан алынган мөрәҗәгатьләрнең 85% уңай хәл ителгән. Ил-күләм проектлар буенча эш актив алып барыла. Бердәм Россия партиясенең Татарстан бүлеге бүген соңгы 5 елдагы эшчәнлегенә йомгак ясады. Бүген партиянең төбәк бүлеге сәркатибе Фәрит Мөхәммәтшин җитәкчелегендә фирка утырышы узды. Һәр депутатка үз эшләре турында сайлаучылары алдында җавап тоту кирәклеге әйтелде. Районнарда халык белән очрашулар уздырырга, ирешелгәннәр турында җентекләп җиткерергә кирәк булачак. Депутатлар халыкка ничек якынаячак? Очрашуда куелган бурычларны Фәрүзә Мәҗитова тыңлады. Кворум имеется. Фәрит Мөхәммәтшин залдагы 200 катнашучыны сәламли. Бүгенге Бердәм Россиянең хисап җыелышында Татарстанның 45 районыннан делегатлар җыелган. Аларга Рөстәм Миңнеханов хат юллый. Аны президент аппараты җитәкчесе урынбасар Александр Терентьев укыды. Роль партии в общественно-политическом развитии Татарстана. Татарстанның сәяси иҗтимагый тормышында партияның роле депутатлар, шәһәр район башлыклары, партияның төбәк бүлекчәләре җитәкчеләренең нәтиҗәле эшчәнлеге, депутатларның ил-күләм проектларны тормышка ашыруда катнашуына бәйле. Ил-күләм проектларны тормышка ашыра башлау соңгы 5 елның иң төп казанышы диләр. Алар ярдәмендә халыкның бик күп гозерләрен хәл итә алганнар. Укучыларны кайнар аш белән тәэмин итү, балалар бакчалары, мәктәпләр төзү. Булардан тыш партиянең Татарстан бүлеге 235 җирле проектында тормышка ашыра. Бу паркларны тәртипкә китерү буенча шәһәр даирәсе, һәйкәлләрне мәңгеләштерүдә тарихи хәтер, мәктәпләрдә шахмат зоналары ачу буенча сәламәт киләчәк проектлары. Одним из ключевых аспектов партийно-политической работы партия эшчәнлегенең асылы сайлау кампаниясе барышында кандидатлар халыктан алына торган мөрәҗәгатьләр буенча эшләү. Шунсында билгеләп үтәргә кирәк, команда булып эшләү күп очракта мәсьәләләрне тизрәк чишәргә мөмкинлек бирә. Президент, хөкүмәт, район башлыклары ярдәме белән гозерләрнең 85% уңай хәл ителгән. Бүгенге очрашуда һәр депутатка сайлаучылары алдында хисап тотарга куштылар. Моны урыннардагы очрашуларда газетләргә мәкаләләр бастырып эшләргә була диелде. Бүген депутатлар 5 ел дәвамындагы иң мөһим эшләрне атады. Безгә нык әһәмиятле иде
Менә шушы бөтен ил буенча милли проектларны тормышка ашыру өчен аларны законлаштырырга без бөтен тиешле законнарны кабул иттек. Һәм менә 14 милли проект бөтен ил буенча эшли башлады. Күрәбез, менә бу пандемия вакытында без бөтен табибларга бик рәхмәтле һәм безнең система эшләй. Система безнең алдангы. Что касается законодательства. Бу еллар эчендә күп закон проектлары буенча эшләдек. Соңгысы кичә генә Думага кертелде. Ул Олимпия чемпионнарын әзерләү, тренерларның пенсияләренә өстәмә түләүләр турында булачак. 2016 елда кабул ителгән партия программасы бүген тулысынча үтәлгән. Алда яңа сайлаулар. Хәзер праймериз вакытында халыктан алган мөрәҗәгатьләр нигезендә сайлау алда программасы төзеләчәк. Сайлау программасы без аны халык программасы дип атадык. Нигә дигәндә праймериз үткәргәндә biz халыкларның наказларын җыеп алдык, теләкләрен, тәкъдимнәрен җыеп алдык. Һәм аларның бүген анализ ясап, менә шушы программага реаль булганнарын кертергә тырышабыз. Бу программа белән Бердәм Россия партиясе сентябрьдә узачак дәүләт думасына сайлауларда катнашачак. Фәрит Мөхәммәтшин әйтүенчә, партиянең Татарстан бүлегеннән кандидатлар исемлеге башында Рөстәм Миңнеханов булыр дип көтелә. 19 июньдә Мәскәүдә партия съезды узачак. Анда катнашачак 26 делегат өчен тавыш бирделәр. Бүген Мәскәүдә партия рәисе Дмитрий Медведев Бердәм Россиянең хисап кампаниясенә старт бирде. Сайлауга кадәр эшләнгән эшкә һәр депутат йомгак ясарга тиеш. Забота о социальном благополучии человека, эффективная экономическая политика, уважение к личности, ну и, конечно, ответственность перед избирателями, перед обществом являются главными принципами нашей деятельности. Мы умеем воплощать в жизнь решения, которые стоят перед нашей страной. Фәйрүзә Мәҗитова, Марат Зәйдуллин, Яңа Гасыр каналы. Казанда Россиянең 3 зур төбәге Ямал-Ненец, Ханты-Манси автоном округлары һәм Якутиядән килгән җитәкчеләрне укыту дәвам итә. Кунаклар алдында Татарстанның тәҗрибәле җитәкчеләре чыгыш ясый, республика программалары, халык тормышын җиңеләйтә торган цифрлы проектлар, социаль тәкъдимнәр, фикер алышу өлкәләре күп төрле. Дәресләр бер юлы берничә мәйданда бара. Килгән кунаклар бездән нинди тәҗрибә туплап китәчәк, Илгиз Шәкүров дәвам итә. Как людям удобно, наверное, туда. И это все в тотальном режиме контроля. Халыкның тормыш сыйфатын яхшырту хакимият алдында торган иң төп бурычларның берсе. Татарстанда бу эш 6 механизм ярдәмендә башкарыла, ди Александр Тыйын. Халык контроль системасы, минем депутат сервисы, безнең ишек алды программасы, йортларны капиталь ремонтлау, төбәк белән идарә итү үзәге һәм әлбәттә үзара салым. Соңгысы кунакларда аеруча зур кызыксыну уятты. Проект начался в 2013 году. Бу проектны Татарстанда 2013 елда тормышка ашыра башладык. Нәтиҗәдә шушы еллар эчендә 1,5 миллиард артык акча җыелды. Халык үзенә кирәк булган максатларга өлеш кертә. Кунаклар Ямал-Ненец, Ханты-Манси автоном округлары һәм Якутия республикасыннан килгән җитәкчеләр. Икътисад, торак-коммуналь хуҗалык, төзелеш, социаль өлкәләрдә Татарстан тәҗрибәсен тыңлыйлар. Үзара салым программасының уңышлы булуын үз чыгышында президент аппараты җитәкчесе урынбасары да билгеләп үтте. Ничек кенә булса да, җирле мәсьәләләрне хәл итү өчен гражданнарның үзләренең дә катнашуы кирәк. Бу үзара салым мәсьәләсе, ул бит әле акча җыю мәсьәләсе генә түгел, ул кешеләр белән эшләү мәсьәләсе, ул халыкның җирле мәсьәләләрен хәл итүдә катнашуы. Премьер-министр орынбасары Ләйлә Фазлыева Татарстанның социаль өлкәгә кагылышлы тәҗрибәсе белән уртаклаша. Мәгариф өлкәсендә күп телдә белем бирү мәктәпләре, сәламәтлек саклауда мобиль хастаханәләр, мәдәнияттә күп милләтле дуслык мисалга китерелә. Каждый из нас может рассказать о том, что делает он. Биредә һәр төбәк үзенең нәрсә белән горурлануын гына сөйләми, үзенең җитешсез якларын да белә. Тәҗрибә уртаклашу бигрәк тә төбәкләр арасында бик мөһим. Татарстанда 786 мәгълүмат чарасы эшли. Программада хакимиятның халык белән журналистлар ярдәмендә элемтә тотуы турында да сүз булды. Бер яктан журналистлар теге эшен аңлап эшләргә тиеш, икенче яктан хөкүмәттә эшләгән кешеләр, алар күбрәк аралаша, күбрәк мәгълүмат бирергә тиеш. И аралашуда шунда уже дөрестлек туар дип. Үз белемнәрен губернатор орынбасарлары, төрле министрлар, җирлек башлыклары арттыра. Кичә башланып биткән укыту программасы иртәгә дәвам итәчәк. Чөнки тәҗрибә уртаклашу, фикер алышу өчен бер генә көн җитми ди оештыручылар. Бүген кунакларга узган ел Яшел Үзәндәге Горький заводында чыккан Чайка теплоходын да тәкъдим иттеләр. Ул Россиядәге сыйкландырылган газда эшли торган бердән-бер пассажир судносы. Как раз период пандемии. Чайканы төзү нәкъ менә пандемия вакытына туры килде. Кыенлыкларга карамастан без аны суга төшердек. Бүген менә кунакларга да тәкъдим иттек. Бу судно Татарстанда гына түгел, илебезнең башка төбәкләрендә дә кирәк булыр дип ышанабыз. Кунаклар теплоходны югары бәяли, аны җитештерүгә федераль дәрәҗәдә ярдәм итәргә кирәк диләр. Мы
Мы готовы даже подключиться. Без судныны җитештерергә дә үз өлешебезне дә кертергә әзер. Уртак проектларга ачыкбыз. Иртәгәге программа кысаларында делегатлар дәүләт оешмаларының халык белән эшчәнлеге турында сөйләшәчәк. Илгиз Шәкүров, Ленар Хуҗи Әхмәтов, Яңа Гасыр каналы. Таиф компанияләр төркеменә керүче Түбән Кама нефтехим оешмасы елына 400 мең тонна полипропилен җитештерүче яңа завод төзү проектын тормышка ашырга планлаштыра. Бүген Казанда Таиф җитәкчелеге Кытай Халык Республикасының эшмәкәрләре белән видео элемтә аша киңәшмә уздырды. Ике якның хезмәттәшлеге Түбән Кама нефтехимга полипропилен җитештерү куәтен 3 тапкырга арттырырга мөмкинлек бирәчәк. Бу эштә Берләшкән Кытай машина төзү инженеринг корпорациясенең тәҗрибәсе зур. Тагын бер очрашырга дип килештеләр. Сегодняшний раунд переговоров – это уточнение возможности китайской компании. Бүгенге киңәшмәдә Кытай эшмәкәрләренең чыннан да бу өлкәдә тәҗрибәсе зур булуын аңладык. Ләкин безнең үзара хезмәттәшлек тәҗрибәсе юк. Кытайдан кредит алу нечкәлекләрен белештек. Хезмәттәшлекнең нәтиҗәсе булмый калмас. Россиядәге иң яшь шәһәр Иннополис барлыкка килгәнгә бүген 6 ел. Хәзер монда 3 меңнән артык кеше яши. Алар өчен бүген шәһәрдә бәйрәм оештырылды. Иннополис күгендә авиа тамаша күрсәттеләр, ә кичке 11 яртыда салют оттырачаклар. Тулырак Илдар Сафиуллин. Иннополисның туган көнен җирдә генә түгел, әнә шулай күк йөзендә дә билгеләп үтәләр. Данлыклы русский Витязь төркеме килгән. Су-35 самолетлары һавада искиткеч хәрәкәтләр ясый. Халык керфек тә какмыйча күктәге тамашаны күзәтә. Бәйрәмгә чит төбәкләрдән дә килүчеләр бар. Без Волжскидан килдек. Монда бәйрәмне күрер өчен бик матур шәһәр икән. Безгә бик ошады. 6 ел яшибез. Уже 3 балалар булды безнең Иннополиста. Бик бу урын безгә ошый. Мин сине яратам, Иннополис! Россиянең иң яшь шәһәре Иннополиста 3 меңнән артык кеше яши, килеп эшләүчеләр 2 меңгә якын. Бирдә бөтен инфраструктура булдырылган. Мәктәп, балалар бакчасы, хастахана, технопарк, хәтта университет та бар. Шәһәр җитәкчелеге алга табада зур максатлар куя. Обеспечить всех желающих со всех уголков. Биредә яшәргә теләүче теләсә кайсы төбәктән килгән кешеләрне торак эш белән тәэмин итәргә омтылабыз. Мондагы халыкка яшәүе күңелле дә, уңайлы да булырга тиеш. Иннополисның гомуми мәйданы 1200 гектарны тәшкил итә. Бу гадәти шәһәрләр белән чагыштырганда зур түгел, шактый кечкенә. Менә шундый заманча күрсәтмә такталар ярдәмендә теләсә кая адашмыйча барып җитәргә мөмкин. Ләкин күргәнебезчә тирә-юньдә менә шундый төзеш краннары, ягъни IT шәһәр көннән-көн үсә дигән сүз. Булай булгач, заманча мөмкинлекләр һәм уңайлыклар да көннән-көн үсә бара. Кичке 5-тә башланып киткән бәйрәм чарасында Айгөл, B2 төркемнәре һәм башка иҗат коллективлары чыгыш ясый, ә кичке 11 яртыда зур салют булачак. Иннополистан Илдар Сафиуллин, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Әлеге театрда артист булмаган кешеләр дә уйный. Алар такси йөртүчеләр, укытучылар, блогерлар, гомумән калада яшәүчеләр. Казанда ай башыннан шәһәрлеләр театры фестивале уза. Ә сәхнәдә актерлар үз проблемалары турында сөйли. Араларында театрга бөтенләй килеп карамаган кешеләр дә бар. Спектакльләрдә нинди проблемалар күтәреләчәк? Алдагы сюжетта. Те, кто уже был на площадке МОН, пожалуйста, поаплодируйте. Моң театр майданчыгына матбугат конференциясендә кечкенә генә спектакльгә әверелә артистлар ролендә журналистлар. Оештыручылар гадәти булмаган формада шәһәрлеләр театры проекты белән таныштыра. Вводим таким образом итог нашей... Шул рәвешле бер еллык эшчәнлеккә нәтиҗә ясыйбыз. Без ел дәвамында үзебез дә өйрәндек. Лабораториялар оештырдык, спектакльләр куйдык. Фестивальнең беренче өлеше театр лабораторияләре. Аларда спектакльләрнең эскизлары төзелә, фикерләр алышына. Бу юлы 3 проект эшләнәчәк. Алар такси йөртүчеләр, укытучылар һәм 40 яшьтән өлкән хатын-кызлар турында бәян итәчәк. Бу спектакльне без 1 июньнән куя башладык. Анда катнашалар хатын-кызлар. Анда күп проблемалар, гаилә турында, гаилә проблемасы, отношения с мужем. Фестивальнең икенче өлеше 3 премьераны тамашачыларга тәкъдим итү. Аларда профессиональ актерлар уйнамый, үзләре кайчандыр тамашачы булган кешеләр сәхнәгә күтәреләчәк. Араларында реклама белән шөгыльләнгән Салават Юсупов та бар. Без үзебезнең тормышны күрсәтәбез. Шул инде әйбер безгә бик авыр түгел. Беренчедән бу халыкның үзе турында. Халык дигән бит инде абстракт төшенчә. Аның эчендә ниндидер конкрет җәмгыятьләр, конкрет оешмалар, конкрет профессиялар бар. Һәм шуларның ниндидер эштә булган проблемаларын, аларның хыялларын, аларның теләкләрен, аларның фикерләрен ачу минемчә ул кызык. Спектакльләрнең эскизларын Республика Милли китапханәсендә урнашкан Моң мәйданчыгында ял көннәрендә карап булачак. Премьералар белән 19 июньгә кадәр танышырга мөмкин. Гөлназ Гыниятова, Ленар Хуҗи Әхмәтов, Яңа Гасыр каналы.
Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур өчен сау сәламәт булыгыз. И туган тел, и матур тел, әткәмән-кәмнең теле. Дөньяда күп нәрсә белдем, син туган тел аркылы. Габдулла Тукай. Казань-Оргсинтез – инновационное предприятие с единой системой учета предложений. Мы автоматизировали процесс ремонта оборудования, а персонал работает с помощью взрывозащищенных смартфонов. Противопожарные установки на предприятии разработаны под химическое производство. Современная система видеонаблюдения контролирует все помещения и фиксирует передвижение транспорта. На предприятии внедрены внутренний и внешний электронный документооборот и архив. Казань-Оргсинтез – инновации для людей. Что значит жить лучше? Верить в свое дело и в своих людей. И знать, что все твои идеи поддержат. В Акбарсбанке бесплатный расчетный счет без визита в офис и бизнес-карта с бесплатным полугодовым обслуживанием. С нами легко развиваться и расти, внедряя новые успешные идеи. Акбарсбанк. Живите лучше. Видеть все краски жизни. В клинике глазная хирургия расческов. Мировой стандарт лечения катаракты. Операция – ответственный шаг. Требуется консультация хорошего специалиста. Снижение цен на автомобили Nissan в автоцентре РРТ. Только сейчас от 999 тысяч. Спешите в автоцентр Nissan на Чуйкова 54Б. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Фармленд, что надо. В РРТ Автомаркет есть автомобиль для каждого. Выгода до 150 тысяч рублей. Подробнее 320101 и на Чуйкова 54Б. Сенсация! Впервые в Казанском цирке. С 12 июня новая цирковая программа «Звездный круиз». Кайчандыр доллар 30 сум турайды, ә биткоин 2 сум ярым. Без йоклап утырдык. Ә хәзер үкенәбез. Йокламагыз, мөмкинлегегезне тотыгыз. Акбарс домнан фатирларны 2.55% ипотека белән сатып алыгыз. Туган җирең Идел буе. Һәр телнең бар туган иле. Туган җирең кебек назлы, җырдай моңлы татар теле. Назар Нәзми. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңлек сезнең игътибарыгызга кыска гына мәгълүмат. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз, Данил мастерга кичектереп түләү шартлары белән заказ бирегез. Бары тик июнь ахырына кадәр китереп бирү, фатурага кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең эште проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил мастер, телефоны 2 167 166. Готовые квартиры в Иннополисе от 3 миллионов 950 тысяч рублей. Заезжай и живи. Мебель и бытовая техника в подарок. Осталось всего 15 квартир. Подробности на сайте jkunicum.ru и по телефону 556 59. Успей купить квартиру в самом инновационном городе России. Иннополистан фатир алырга телисезме? Хәзер бу мөмкин хәл. Кирдә яши башла форматындагы фатирлар 3 миллион 950 меңнән башлап. Ашыгы чөнки квартирлар 15-тән азрак калган. Белешмәләр өчен телефон 556 59. Торак комплексның сайты jkunicum.ru. Яндекс погода мәгълүматы буенча көн якын чыгыш, Бөгелмә, Баулы, Азнакайда алмашынучан болытлы һава 24 градус. Республикабызның кайбер районнарында күкрәп, яшенләп яңгыр явачак. Яшен вакытында көчле җил көтелә. Температура ләни үзгәрми диярлек, төньяк чыгышта көндез 24 градус. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Минзәлә, Менделеевста көн аяз һәм кояшлы булачак. Температура шулай ук 24 градуска кадәр. Тотрыксыз һава торышының метеобәйле кешеләргә тәэсире көчле. Сәламәтлегегезгә мөмкин кадәр игътибарлы булсагыз иде. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта аязучан болытлы һава, җил көнбатыштан уртача тизлектә исә. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чүпрәлдә иртәнге якта көн аяз булуына карамастан кичкә болытлы бераз яңгыр явачак. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта явым-төшемнәр көтелми, температура 24 градус. Кайып яуган яңгырга карый, сибелеп яуган яңгыр ныграк чылата ди халык әйтемнәрендә. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат.
Благер 3 дару препараты аллергия билгеләрен бетерергә ярдәм итә. Беренче симптомнар күренә башлауга ук сусыз эчәргә кирәк. Благер тимәләре авызда эри. Благер сиропы балаларга да 1 яшьтән үк аллергиядан котылырга ярдәм итә. Благер эшнең сихәте тәүлек буена җитә. Доктор Оска умыртка баганасы һәм буыннар авыруының иң авыр төрләре белән мөрәҗәгать итәләр. Без операция ясаудан һәм протез куюдан 30 меңнән күбрәк пациентны коткарып калдык. Доктор Оска килегез, авыртусыз яшәүнең җиңел икәненә инаныгыз. Доктор Ос федераль җилтәр медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблемаларны хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядан башка ярдәм ителгән. Казанда явым-төшемнәр көтелми 27 градуска кадәр җылы, көнчыгыштан талган җил. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 752 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 38%. Җирнең магнит кара тыныч. Санчи Кытай традицион медицинасының хәзинәсе, энергия бирә, иммунитетны ныгыта, йокы сыйфатын яхшырта, хәл кертә, органлыкны бетерә. Санчи сәламәтлек һәм озын гомер чыганагы, формлен даруханәләреннән сорагыз. Бүгенгә менә шулар, исән-имин булыгыз.